Районда быйыл гына да 66 эшмәкәр теркәлгән. Җирлегебездә 487 эшмәкәр продукция җитештерү белән шөгыльләнә. Бөртеклеләр уңышы буенча Мөслим 13нче урынга күтәрелгән. Ил җитештерүдә Мөслим республикада 8нче урында. Ил җитештерүдә кошчы фермерларның өлеше зур. Эшке тирәтәле продукта кече һәм урта эшмәкәр субъектларының өлеше 40% тәшкил итә. 2019 елда экспорт юнәлеше эшчәнлеге буенча 3 субъект кертелде. Агромасик җитештерү компаниясе, Агролидер кулланучылар җәмгыяте, Фаизы кулланучылар җәмгыяте. Алар Мөслим республикаларына түгел, Россиянең төрле төбәкләрендә танытыла. Шәхси эшмәкәр Руслан Калимуллин мәрмәри җитештерү белән шөгыльләнә. Бүген аның гаилә фермасында 31 сыер һәм 29 тана тәрбияләнә. Калимуллиннар гаилә фермасында җәмгысе 150дән артык мөгезле өретерлек исәпләнә. Һәр сыердан уртача 12-15 литр сөт савыла. 2019 елны 90 тоннадан артык сөт, тонна ярым ит җитештереп, миллион ярымнан артык тавыш алды. Районда узган ярминкаларда, якын-тирә шәһәрләрдә дә тәкъдим иткәнне бик яратып алды. Район башлыгы 2020 елны Мөслимдә авыл эшмәкәре йылы дип игълан итте һәм бурычлар да куйды. Авыл хуҗалыгы продукциясын җитәрлек итеп җитештерү белән бергә сыйфатлы итеп эшкәртергә дә өйрәнергә кирәк. Шул ук вакытта продукцияны читкә чыгару юлларында табу мөһим. Биредә халыкның үзенә күрә бер үҗәтлеге бар. Ул максатчанлык мәгънәсендә дип кабул итик инде. Ул ияләнмәгән мескен булып яшәргә. Шуңа күрә һәркем үзен табарга тырыша. Менә шуңа күрә дә эшмәкәрлек мәсьәләсендә дә районның активлыгы зур булуы сизелеп тора. Югыйсә беренчелеккә башкача рейтинг мөнчәләге булмас иде. Татарстан Дәүләт Советы рәисе урынбасары Марат Әхмәтов эшмәкәрлек буенча Мөслимнең беренче өчлеккә, авыл хуҗалыгы буенча беренче унлыкка керүен билгеләп үтте. Кече эшмәкәрлекнең үсүе мөслимләрнең үҗәтлеге кемгәдер буйсынып эшләргә теләмәвенә бәйледер мөгаен. Авыл эшмәкәр йылы тагында үсәргә мөмкинлек бирәчәк диде ул. Эре предприятиеләрдән менә инде Агромастер компаниясе ул бөтен Россиягә һәм күрше-тирә субъектларга барысына таныш компания һәм даими эзләнүдә күптән түгел булган күргәзмәдә дә республикада бик матур үрнәкләр күрсәттеләр алар. Андый булдыклы егетләр, Шангараевлар, Август компаниясе керү, Туган як, башкалар, Агрокөч компаниясын биргә керү, авыл хуҗалыгының да биредә инде язмышын уңай якка текә хәл итте. Әйткәнемчә, әле менә алдагы 1-2 ел эчендә районның һичшиксез үз алдына 200 мең тонна икмәк максатын куяла дип әйтәм мин. Соңгы 5-6 елда Мөслим зур үзгәреш күчерде. Республиканың бик күп районнарына авыл җирлекләренең тормыш шартлары турында матур тәҗрибәне өйрәнергә була, диде Марат Әхмәтов. Райондагы демографик ситуациягә карата да фикерен җиткерде. Буйдак егетләр эшләп ята сездә. Сездә яучы әбиләр юкмы? Әзрәк эзләп табу барлар, авыл җирлекләре башлыклары. Һәрбер буйдак җегет сезнең исәптә булырга тиеш. Үзегез яучы булсагыз да ярый. Һәр җирлек башлыгы берәр генә буйдак егетне башлык итеп итсә дә, 2нче елга яңадан 19 бала артыграк туар иде. Әлегә 82гә минус аерма үлүчеләр белән туучылар арасында. Бу очракта сәламәтлек саклау учреждениеләрендә эшләүчеләргә дә һәр авыру сыркау өлкән яшьтәге кеше ул шул кадәр дәрәҗәдә кадерлек кешегә булырга тиеш. Аңа нәрсә белән булышып, аның гомерен тагын бер генә елга булса да ничек итеп озайтып була микән дигән максат белән эшләргә тиеш. Авылдагы фельдшерлык, акушерлык пунктында эшләүчеләр, шул авыл җирлеге башлыгы да. Өлкән буын кешесенә бик колакка ятышлы булган сүзләрне бүген дә ишеттек. Чөнки өлкән буын салган нигез, шушы нигез ташының ныклы булуына басым ясап әйтелде Рамил Хәмидович тарафыннан. Һәм шушы нигезнең юкка гына салынмаган икәнлегенә ышану, хәзердә районыбызның үсештә икәнлеген күрү, аның киләчәге бар икәнлеген күрү безне бик нык куандыра. Үзебезнең эшләгән эшләребезне күреп бетердек, бәяле алдык. Аларның барысы да халыкка уңай шартлар тудыру өчен эшләнгәнлеген күрдек. Һәм инде киләчәктә дә шушы юнәлештә эшләрне дәвам итәсәк, бик яхшы булачагын аңлыйбыз. Һәм кулыбыздан килгән кадәр ярдәм итәргә тырышабыз. Чын күңелдән горурланып утырдык. Без шул кадәр матур районда, искиткеч җумһуриятта яшибез. Горурланырлык безнең эшләребез бар. Соңыннан бер төркем райондашыбыз фидакар хезмәтләре өчен бүләкләр алды. Римма Авзалова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.